Нурлан Ганиев. Мин жыр булып туар идем. Мин кем булып туар идем икән? Тумаган да булсам, кеше булып. Бәлки бер кыш, шул кыш кунар тирәк. Язгы ташкын, буран, ябылып. Йолдыз булмам, алар җирдән ерак. Бәлки яшен? Юк, ул бик куркыныч. Бәпкәүлән, анда чык тамчысы. Миңа калса, булар бик тыныч. Бер сүз булып туар идем бәлки, моңа кадәр бер кем ишетмәгән. Телдән телгә күчеп йөри торган, шым салмаслык, җанны өшетмәгән. Мин җыр булып туар идем җирдә, елый-елый тыңлый торган булып, елый-елый җырлый торган булып, яшәр идем күңелләргә тулып. Табыннарда берсе башлаганда, икенчесе дәвам итерлек. Кайгылардан арындырыр чара, туңган күңелләргә үтәрлек. Яшәсеннәр мине җырлый-җырлый, биек тауның түбәсенә менеп. Кеше туа җирдә, җыр да туа. Кеше китә, ә җыр мәңгелек.